Хайырлы күн мөхтәрәм тамашачылар. Сезнең белән яңа елның беренче эш атнасында исән-имин очрашуыма бик шатман. 30 көнлек уразаның бер гайты дигәндәй, менә без дә коронавирус дигән зәхмәттән тәмам күнегеп, яңа елның 10 көнен Татарстан бәйрәм итеп ташладык та яңадан эшкә керештек. Эшләп китүе алай ук авыр булмасын дип, без бүген студиябызга еллар буе уйнап көлеп яшәүче гаилә башлыгын кунакка чакырырга булдык. Илнур Ильяс улы Закиров 1985 елның 17 гыйнварында бүгенге Әтнә районының Күшәр авылында дөньяга килә. Мәктәптән соң Әтнә авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. Аннары Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетының актерлык бүлегенә укырга керә. Аны 2008 елда тәмамлап, Алиаскар Камал исемендәге Академия театрына эшкә килә. Татарстанның ат казанган артисты. Шул ук театрда эшли торган хатыны Динә белән бер кыз үстерәләр. Хайырлы көн, Илнур. Хайырлы көн, исәмсез. Вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән, яңа еллар ничек үтте? Күп кешеләр зарланалар. Ашый-ашый да туйдык, ята-ята да туйдык дип. Сезнең ничек? Беренчедән рәхмәт чакырганыгыз өчен, студияга инде күптән булганым юк. Яңа еллар әйбәт үтте. Яңа еллар инде без артист тормышын үзегез беләсез. Эш белән үтте. Эш белән үтте. Кеше ял иткәндә без эшлибез. Ипибез шул, күп әйтмешли. 2 январдан бeri инде без аяк өстендә. Инде спектакльләр уйныйбыз, спектакльләребез дәвам итә. Безнең инде кеше сәхнәдә балалар спектакльләре дә, балалар өчен дә мероприятиеләр бар дип әйтим, ниләр бара. Ёлка янында да бар иде. Хәзер инде менә онысыннан соң иде, теге бөтен кешеләр кебек кич белән спектакльләр гадәти режимда эшли башладык. Аллага шөкер. Тамашачыларыбыз йөри. Яраткан тамашачыларыбыз йөри. Бу инде коронавирустан да куркып тормыйлар инде хәзер. Чөнки аңа да ияләштек инде, теге бит инде кеше бит инде һәрбер әйбергә ияләшә дигәндәй. Шулай. Яңа еллар да Кыш бабай булып йөрдем. Менә теге сез әйттегез бит. Инде мин үземә дә ышана башлаганым, мин Кыш бабай икәнме, иртән уянам, әйтәм, Кыш бабай бугай дип. Сакалларымны тотып карап булмаган. Шуңа күрә ябыктым 5-6 килога. Менә шул. Күп кешеләрнең хыялы ул. Ашап арттым дип әйткән вакытта, әле ул ябыктым дип әйтү ул әйбәт. Хыялы. Илнур, менә авыл баласына ничек артист булырга дигән сорау килеп баса. Иң беренче безнең тыңлаучылар да, караучылар да шундый сорау биреп калдырыр. Син бит гадәти татар Казан артындагы татар авылыннан чыккан артист. Менә ничек башларга? Ничек булырга? Мин үзем уйламадым. Туган чакта бит инде анда тәкъдирдә язылгандыр дип әйтәләр бит. Шул булгандыр инде ул. Аллаһ Тәгалә ничек язган, шулай була диләр. Мин инде Әтнә техникумына укырга кердем 9 еллык мәктәпне бетергәч. Анда гомумән артист тормышы, артист язмышына кагылышлы фән буенча китмәдем, юл буенча китмәдем, зоотехника бүлеген сайладым. Авыл хуҗалыгы буенча, авылда калам дип. Бәлки анда зурак та үсеп булыр дигән хыяллар бар бит инде егет чакта. Һәркемнең. Шуннан техникумда укыган вакытта безнең смотр концертлар була иде. Смотр концертларда Әхәт абый Шакиров, безнең инде әйдәп баручы техникумда әйдә сез булдырасыз, үсендереп торучы. Аннары бар иде Гомәр абый Мәрдәнов. Инде Әтнә халык театрына нигез салучыларның берсе дип әйтәм мин аны. Мин аңа әле юбилейна баргач шундый бер сүз әйткән идем. Тос әйткән вакытта Гомәр абый әйтәм, татар театрына нигез салучыларның берсе Габдулла Кариев булсам әйтәм. Мәйтәм, минем йөрәгемә театр дигән төшенчәне иңдерүче мәйтәм Гомәр Мәрдәнов булып калачак дигән. Урыны җмакта булсын, әйбәт кеше иде. Менә миңа театр юлын, театр язмышын сайларга ул ярдәм иткәндер дип әйтәм мин. Ул күрсәтте, барга кирәк дип. Мин аңа бардым, техникумны бетергәч, Гомәр әйтәм, белмим кая барырга да. Культура университеты әле ул вакытта Фәрит Бикҗантов Курҗия икенче бүлмәдә ди. Бар кер кеше булып чыгарсын диде. Өстенә баскан икәнме? Менә ул вакытта сез театрга бер дулкын булып килдегез. Гомумән театрга шундый дулкын булып киләләр артистлар, минем белүемчә. Мәскәүдән кайтучылар, Шепкинчылар, сез менә Файзуллина,
Эмиль Талипов, ялгышмасам шулай бит. Алмаз Гараев. Алмаз Гараев. Кашапов. Менә шуннан соң сез дуслар җыйган җирдә дигән Диплом эше. диплом эшегезне күрсәттегез, ул бөтенләй икенче төрле караш, дөньяга караш име. Ул бөтенләй күрсәтелгән бер улаганда билгеле спектакль шикелле. Ләкин менә шундый дуслар бер төркем булып килү менә тормышта да шулай яшисезме бүгендә? Аллага шөкер дип әйтәм. Мин бу сүзне еш кабатлыйм. Без үзегез әйтеп киттегез. Театрга группа белән кирдек, 8 кеше кирдек без. Барыбыз да хәзер атказанган. Шулай менә Алмазга төгенә бирделәр. Хәзер калды Ирек Кашапов һәм Айгөл Миңнуллина калды инде. Алар бездән бер курс түбәнрәк укыдылар, ләкин актерлык курсы буенча уку бергә барды безнең. Аларга да бирерләр, Алла берсә иншаллах. Шулай шанып калыйк. Булай бергә булгач, бер теге әйтәләр бит, бер йодрык кебек. Һәрбер эш берәр нәрсә берсен котлыйсы булса анда, берәр нинди мәшәкать килеп туса, бары бергә җыелабыз да бергә хәл итәбез. Бер-беребезнең премьерабыз була икән, бер-беребезне мактыйбыз. Яманлысы була икән, ул бит үз кешегә әйтәсең, шуның дөресен әйтәсең, ялганлап, кырылап килеп әйтмисең, шулай бит дөресен әйтәсең. Шуңа күрә бергә эшләргә ясын дигән теләктә калам. Амин шулай булсын. Шуннан да ул кишле төркем булгандыр күрәсең. Фәрит үзе сайлаган төркем бит инде ул Фәрит Бикчәнтәев име? Чөнки сезнең менә шу төркемне исемләп, кайсыгыз катнашканын белеп, спектакльләргә җигән кешеләрне беләм мин. Менә ул уйнаган өчен барам дип, ул уйнаган өчен барам, ул булган өчен барам дип. Ага таба да шулай булсын. Шулай булсын. Илнур, гаиләдә ике артист булу миңа кылсам начар түгел. Ул бер артист булса начаррак, бер-береңне аңлау өчен, ул артистка түгел, журналист булсаң да шулай бер профессиядә булу җиңелрәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә мин сезгә аны сорауны бирмим, ике артист булу авырдыр дигән. Өченчесен дә шуңа ялгау дөресме, яки ул телисеңме өченче Зәлиянда спектакльләрдә уйнау һәм артистка булу? Зәлия ул турында аерым бер сәгатьләп сөйләшеп була. Ул инде теге алма агачыннан ярак төшмәйләр. Шул бит оясында ни күрсәң шул була дигән гыйбарә дә бар бит инде. Зәлия ул без аны ничә яшьтән бирле зәңгәрчелегә чыгара башладык, анда күмәк күренешләр бар бит әле. Анда вакытта шунда үсте дип әйтәбез. Шунда үсте. Алар күбәү әле. Без бит әле теге бер ядрак булып килеп кергәч, алар да бергә хәзер шоу бирәләр шунда. Алар зәңгәрчелдә шунда чыгып утыралар, көлешәләр, әле бийләр. Аннары менә күптән түгел безнең 20-нче елда яшь драматургыбыз Артур Шайдуллинның Сагынырсыңмы дигән спектакльнең премьерасы узды бит. Зәлиян да 2 сәгать буе сәхнәдә утыра. Караган булсагыз. Мен башта Фәрит Рафкатович әйткән иде, утыралар микән? Бала кеше бит инде, карагыз, 6 яшь. 2 сәгать буе утырырга кирәк. Беренче пәрдә 1 сәгать бара, икенче пәрдә 1 сәгать бара. Утыралар микән дип. Юк, Аллага шөкер. Зәлиянең бөтен оценкалары менә кеше сөйли, кешенең авызына карап тора. Кирәкмәгән җирдә елмаймый да ул. Аңлап кабул итә. Мин шат, әгәр дә бала кеше нәрсә сайлый икән, инде профессия үзендә була икән. Аны юк, әйтмим. Мин андый кеше түгел. Әгәр дә кеше үз язмышын үзе теләп, үзе яратып сайлый икән, нигә аңа каршы килә? Димәк, кешеңнән дә канәгать дигән сүз бу. Кешегездән канәгать булмасаң, кеше бит балаларын да якын китермәскә тырыша. Минем шикелле булмагыз. Без күргәндә җиткән дип, укытучы булса да, башка һөнәр булса да. Юк, кайыр вакытта әйтәм инде, кызым әйтәм, артистка булмассың, бәлки әйтәм, анда врач булырсың, әйтәм, терапевт булырсың. Юк, артист булам әйтә. Әйтәм, бәлки тора-тора үсә үзгәрер фикере баланың, кем белә. Илнур, менә бер фәлсәфирәк сорау бирәсем килә. Артистның холкы, шәхесе сәхнә образына да әлбәттә төп рольләрне уйный торгандыр инде. Ясаганда, образ ясаганда. Ә менә шул сәхнәдәге спектакльдәге геройның язмышы артистка киресенчә тәэсир итә аламы? Тәэсир итәме? Син бит шул тормыш белән яшисең. Шандырлык итеп уйнасаң. Бу сорауга ничек дип җавап бирергә икән? Беләсезме, без бит инде һәрбер образны эшләгән вакытта башта пьесаны укыйбыз, әйме, утырышып менә түгәрәк стелгә укыйбыз. Аннары син аның турында уйлап йөри башлыйсың. Аннары синең ул сәхнәгә чыккач аның повадкалары, теге гадәтләре пәйда була башлый синдә. Әлбәттә ул синекенә шаган була бит әле. Күпчерәктә. Шаган була, ләкин син күбрәк уйлап та чыгарасың. Һәм син аны эшләгән вакытта, менә мин күпме игътибар иткәнем бар, образны эшләгән вакытта син
аның тормышы белән әзрәк яшәп аласың. Шуннан башыңа китереп сугат, син алай түгел, син бит әле Илнур. Син шашырга тиеш түгел, дип әйтәләр бит, артистлар алар шашкан кешеләр бугай бу дөнья кешеләре түгел дип. Шуннары сәхнәгә чыгасың, уйный башлыйсың. Һәм уйнаган вакытта син сизәсең, ул персонаж белән синең җаның дип әйтәм инде мин. Бергә кушылып, бер булып партнерым белән аралашып, андагы атмосферада син әгәр дә теге йөрисең икән, ул персонаж тормышы белән яшисең икән, әгәр шул уеныңнан син тамашачы канәгать кала икән, нишләп яшәмәскә ди. Аннан чыга да белергә кирәк вакытында, шунысы. Чыга белергә кирәк. Шунда калмаска кирәк. Шунда калмаска кирәк. Минем язмышым очраклардан тора дип әйтә аласыңмы? Әйтә алам. Беренчедән очраклардан тору Әтнә авыл хуҗалыгы техникумына укырга керү булды. Очраклы. Чөнки минем ике апам укытучы. Алар минем укытучы һөнәрен сайлавымны теләделәр. Чөнки синдә бар потенциал диделәр. Син бездә бит инде 9 еллык мәктәп, күрше авылга менеп укырга кирәк. 10 белән 11-не. 11-не бетергәчтән син Казанга күчәсең инде. Минем 10 белән 11-дән нишләптер менә укырга укый башладым. Мин сентябрьнең ахырына хәтле укыдым. Минеке түгел иде. Миннән сездем, минеке түгел. Менә дискомфорт була бит. Минеке түгел. Минем күчәсе килде авыл хуҗалыгы техникумына. Барып сөйләштем, алдылар мине. Мин башта күчергә теләгән идем бухгалтерский бүлеккә. Без инде укуны башладык, сине 1 елдан соң күчерәбез диделәр. Ярар, 4 елны шунда укып чыктым мин зоотехникадан күчмичә. Һәм тагын кая барырга белми идем менә. Башта бер нәрсә юк. Теге хыял да юк, мин шул булам дигән. Шуңа Гомәр абый килеп чыкты. Очраклык бит инде, шулай бит инде. Гомәр абый әйтте, анда бар диде. Камал театрына килеп эләгүем дә, андагы үземнең сәләтемне күрсәтүем дә, аларга ышануым да очраклыктыр инде ул. Бәлки ниндидер потенциал булгандыр инде теге. Табигатьтән бирелгән дип әйтим инде. Һәм менә күп кенә үземнең язмышында очраган кешеләргә дә, яхшы кешеләргә дә, начар кешеләргә дә ул да очраклык дип беләм. Килешәм бу гыйбарә белән. Кешенең язмышы холкыннандыр дигән гыйбарәгә ничек карыйсыз? Кешенең язмышы холкыннандыр. Авыр сорау. Фәлсәфи уйларга кирәк. Күпмедер дәрәҗәдә бардыр инде, әлбәттә. Бардыр, әйе. Без бит инде тормыш булгачтан кешеләр дә төрле, шулай бит. Яхшы гына да булып битеп булмый һәрчак. Гел начар гына да булып битеп булмый, үч саклап йөреп тә булмый, һәр вакытта кичерә дә белергә кирәк. Кайчагында каты да әйтә белергә кирәк, шулай бит инде. Ничектер белмим, җайларга кирәктер һәр вакытта да. Менә катырак әйтергә кирәк дип әйтәсез, име? Ләкин сезгә карап, мәсәлән, сез каты әйтәсездер дип уйламыйм. Чөнки хылкыгыз буенча да, име, теге бик тыйнаклыгыз буенча театрда да сизелә, образларыгызда да сизелә. Ул менә хыялфык китермәйме эштә? Юк, менә мин кичә туры эфирда утырдым, әйме. Очраклыгына чыктым, менә тагын очраклыгына чыктым. Һәм бер ханым яза. Сез киноларда ди усал кеше образында бик әйбәт итеп уйныйсыз. Сез бик усал кешедердер ди. Шуна мин уйлый башладым, мин чынлап та әле усал микән? Киноларны менә мин үзем төшкән киноларны карамыйм, карарга да яратмыйм чөнки. Аннары бер күз генә төшереп алырга туры килде, менә күптән түгел Үксезләр фильмын күрсәттеләр бит әле ТВ каналыннан яңа елда. Бар, күзләрдә инде усаллык бар. Димәк, шул образ буенча яшәүдер инде ул, шулай бит. Образга керү. Образга керү. Сталык дип карарга кирәк бит калса. Шул әйтер инде. Аны тамашачы нәкъ шулай дип кабул итә инде. Ләкин мин үземне юк, усал кеше була. Кирәк чакта була беләмдер мин. Артист булгач инде, шулай бит, керә беләмдер. Ләкин мин холкым буенча сез әйтмешле усал кеше түгелдер. Балыкчы әлбәттә. Беләләр сезнең балыкчы икәнне. Ул хоббиме, ул теге ниндидер стресстан качу юлымы кемдер? Мунча белән кача стресстан кемдер? Балык тота, су янына барып, менә балык тоту нәрсә ул сезнең өчен? Минем өчен философиядер ул. Философия дип әйтәм. Үзем генә калып, кайчакта мин үзем генә чыгып китәм. Мин төнгә дә чыгып китә алам үзем генә. Мин күбрәк яратам менә май урталарына, май ахырларына, июнь урталарына тотарга төнлә. Җәйнең иң матур. Әйе, мин күбрәк утырырга яратам Иделнең уң як ярында. Чөнки янда безнең дачабыз бар бит инде. Йортыбыз дип атыйк. Анда сирин агачлары күп.
шымырт агачлары күп, аны исләре Ис килә. китмәле инде. Ис китмәле. Казан күренеп тора синең каршыңда. Ай булса ай, йолдызлар күренә, әйме? Самолетлар бу яктан очаганда. Шуннан ул агачларга кунып сандугач сайрый. Сен дә балык тотып утырасың. Миңа балыгы да кирәк, менә шул тынлык кирәк миңа. Анда үз уйларым белән утырам, бу эшне ничегрәк эшләр икән. Анда образлар да туа, яңа персонажларга ниндидер нюанслар да китереп чыгарып була. Балык капса инде ул. Тагы бер ни була? Тагын бер ләззәт була инде. Ләкин мин балыкны теге күпме керә, Аллага шөкер мин тота да беләм, осталыгым да бар, әйме? Күп керә. Ту дип куйым әле. Бөтен тоткан балыкны алып кайтмыйм мин. Менә күпме җитә? Үзеңә кирәк. Үземә кирәк, калганын җибәрәм. Бу да халык. Бу да халыктыр инде. Сорамыйча булдыра алмыйм инде. Сенки йне скрипкада уйный, син гитарада уйныйсың, җырлыйсың, әйме? Теге берәү әйтте дип, без җырлап яшибез дип әйтте, димме? Без җырлашып яшибез дип әйтте. Шуның шикелле, менә җырлашып яшәү сәхнәдә дә бер театрда уйныйсыз бит инде, әйме? Эшлисез дөресрәге. Күңел халәтем ул, әллә шуңа кирәк роль, тормыш роле бар, сәхнә роле бар? Юк, ул теге күңел сораганнандыр ул. Менә син бит инде яшисең бу тормышта, әйме? Чабасың, ничектер туктап алу кирәк. Шуннан мин гитарамны алам, әсәр җырлап алырга магым, менә теге күңел нәрсә куша. Машинада барган вакытта да бит теге һәр көнне бер җыр гына тыңлап булмый шулай. По настроению күчерәсең син. По настроению дип әйтәм мин. Шуңа күрә бу җырлап яшәү тегени бу тормышның ниеннән теге ыгыз-ыгысына генә качудыр. Шуңа дип. Дине ул менә кайта да инде кайчагында скрипканы алырга может та инде тыякка кирип бикләнә ул. Үз эше белән шөгыльләнә ул. Нәрсәдер уйный ул анда, нәрсәдер иҗат итә. Күпләр миннән сорый, бу скрипка тавышы әле сине туйдырмадымы диләр. Шундый сорау бирүчеләр дә бар. Юк мәйтәм, юк мәйтәм, мин ияләштем инде. Ничә ел бит инде, әйме? Без хәзер Марсельпус сорауларына күчәбез. Иратлардагы сез югары бәяләй торган сыйфатлар. Холык. Хатын-кызлардагы? Гүзәллек. Ул гүзәллек ул теге шибәрлек кенә түгел, гомумән әйтәм, гүзәллек. Ички ягыдан, тышкы ягыдан. Сезнең иң зур җитешсезлегегез? Баралар, начар гадәтләрем бар. Иң зур җитешсезлегем минем үз-үземне нишләптер менә теге бәйләп бетермәм. Һәр чакта нәрсәдер әйбәт булып чыкса да ул мин теге үземне нишләптер нитәм теге канәгать булмау. Канәгать булмау дип әйтә. Яраткан шөгылегезне әйттек инде, мин сорап тормыйм. Балык туй. Тормышта иң симәгән нәрсәгез? Тормышта иң симәгән нәрсәм икейөзлектер. Тагын нинди сыйфатка ия булыр идегез үзегез? Үземме алдан күрү осталыгы булса миндә. Әз генә. Бер елга микән, ярты елга микән. Булсын янда осталык теге менә тишкә булса да керсен ул теге. Нәрсә буласын икән, шундый осталык булсын инде. Амин, шулай булсын. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Тамашачыларга мин болай дип әйтәм. Әнием миңа күрешкән сайын уйнап көлеп яшәгез улым дип тели торган иде. Мин дә сезгә шундый теләктә калам. Уйнап көлеп тормышның кадерен белеп яшәсәк иде. Исәнлектә күрешик.